Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Хөрмәтле хозур ТВ тамашачылары. Аллаһ Тәгаләнең сәламе, рәхмәте ва баракаты барчагызга да ирешсә иде дигән ният белән иншалла башлап җибәрәбез имамнан сырык дигән тапшыруны. Инде иншалла әле сораулар кылган мисалларны юллый аласыз. Экраннарда әлбәттә шул адреслар чыгып тора. Аларга юллагыз, без карабыз, тапшырыбыз имамнарыбызга. Инде имамнарыбыз дигәннән бүгенге инде кунагыбыз белән таныштырыр вакыт җиткәндер. Бездә бүген кунакта Казаныбызның Мәрҗани мәчетенең имамы Ансар хәзрәт Мифтахов. Ансар хәзрәт, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Инде шундый тарихи урыннардан хәзрәт килдегез. Иншалла теге Казанның бүтән пишмакларына чыкканда ничектер теге яңа тормышка чыкка кебектер инде теге шундый иске татар бистәсе һәм теге шундый мотор анда современный дип әйтгәндә яңа заманча технологиялар белән ике дөньяны алып бара торган шундый җирлектән чыгып килдегез. Инде иншалла Аллаһ Тәгалә тел ачкычлар бирсәк дә сезгә дә безгә дә җавап кайтарырга һәм инде әлбәттә шушы вагазлы белән вагазланырга сезгә дә безгә дә файдалы тапшыру булса иде. Хәзрәт, шундый кызыклы бер сорау сабырлык турында. Сабыр булуга ислам динендә игътибар зур. Теге сорау бирүче белә шулай икәнен. Һәм аның соравы шул сабырлыкны ничек иттереп арттырыргасың? Менә гомумән кешегә сабыр булу нәрсә бирә? Бәлки шуның аркасында без сабыр була алырбыз. Һәм инде аның арттыру юллары. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Әлбәттә бу мәсьәләдә бик күп мөрәҗәгать итәләр. Хәзрәт, кай вакытны шул кадәр түзеп булмый, ачу килә берәр нәрсәгә, сабыр булып бетеп булмый, шәригать бит сабырлыкны ярата диләр. Һәм татар халкының да мәкале бар бит, сабыр төбе сары алтын дип, ягъни сабыр булсаң берәр төрле дәрәҗәгә, берәр төрле уңышка ирешерсең дигән мәгънәдә килгән шушындый әйтемнәр дә бар. Әлбәттә сабырлык мәсьәләсендә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә. Пәйгамбәрбез дә саллаллаһу алейхи ва саллям сабыр булуны безгә инди һәм Аллаһ Раббыбыз да Коръәни Кәрименең аятларында безгә җиткерә. Инналлаһу мәгас сабирин дигән аятны да беләбез, аятның бер үзегендә беләбез. Әлбәттә Аллаһ Тәгалә сабыр булучылар белән, сабыр булучыларны якын итә, сабыр булучыларны ярата диелгән. Шуңа күрә монда бу мәсьәләгә килгәндә аңлатып узасы килә. Сабырлык бу һәркемнең үзенең бер тәрбиясеннән дә килә торгандыр. Һәркемнең үзенең бер тәрбиясеннән, нәселдән дә килә. Чөнки төрле кеше төрле урыннарда, төрле мөхиттә тәрбияләнә. Һәм инде һәр кеше әгәр дә адам баласы дини тәрбия алып гаиләдә дә теге һәр вакытта да сабыр булу кирәк, түзем булу кирәк, һәрбер авырлыкка да сабыр булу кирәк, шатлыкка да, куанычка да теге шул кадәр бу шатлыкка ирештем дип ничектер кычкырыпмы, яисә инде берәр төрле гамәлләр кылып шатлану түгел, сабыр булып, Аллаһ Тәгаләнең нигъмәте дип, яисә берәр төрле авырлыкка ирешсәләр бу Аллаһ Тәгаләнең миңа биргән сынавы дип моны да аңлатырга кирәк. Чөнки Аллаһ Раббыбыз Коръәни Кәримендә Бәкара сүрәсендә дә әйтә, мин адам балаларын сынармын ди. Адам балаларын сынармын, ачлык белән сынармын, ялангачлык белән сынармын, байлыкларын биреп сынармын, байлыкны алып сынармын ди. Һәм аятның азагын туганнарын биреп сынармын, туганнарын алып сынармын ди. Һәм аятның азагында әйтә: "Ва башшири сабирин" ди. Сөендер шушы бәндәләрне кемнәр сабыр булдылар ди. Ягъни шушындый берәр төрле хәсрәткә дучар булсалардан, инде дә бер авырлыкка дучар булсалар да, әгәр дә бу бәндә сабыр була икән, Аллаһ Тәгалә әйтә, ул бәндәгә сөенечемне бирермен ди. Шуңа күрә бу бәндәгә әйтәсе килә шуны, әгәр дә инде шушы ниндидер бер авырлыкка дучар булган икән, әгәр аның азагын хәерле булуын теләсәк, әгәр дә азагы аның шатлыкка ирешүен теләсәк, ниндидер бер авырлыкка ирешсәк тә, Аллаһ Раббыбыз әйтә бит, һәрбер авырлыктан соң җиңеллек килер ди. Шуңа күрә һәрбер авырлыктан соң ниндидер бер авырлыкка дучар булганбыз икән, аның азагыннан Аллаһ Тәгалә хәерлесен бирә. Шуңа күрә моны аңлап һәм инде үзебезгә сабырлыкны ныграк тупларга кирәк, һәм инде үзебезгә генә түгел, үзебезнең танышларыбызга да, туганнарыбызга да, якыннарыбызга да моны өйрәтергә, аңлатырга кирәк. Бу инде безнең өстебездәге бурыч, балаларыбызны тәрбияләгәндә дә сабыр булу, түзем булуга өйрәтергә кирәк. Чөнки инде бу Аллаһ Тәгаләнең безгә биргән бер сыйфаты, ләкин инде Аллаһ Тәгалә әгәр дә шушы сабырлыкны безгә инде биргән икән, түзем булуны биргән икән, түзем булырга тиешлебез икән, без аны үтәргә тиешлебез. Без аны эшләргә тиешлебез, чөнки инде адам баласы каягына нинди генә берәр төрле вакыйгага дучар булмасын, инде бер авырлыкка дучар булса да, моны уйларга тиеш, моның азагыннан хәерлесе килә бит.
Моның азагы нинди генә авырлык булса да, аның азагыннан хәерлесе була. Аллаһ Тәала миңа бу авырлык өчен, шушы ниндидер бер дучар булган хәсрәтебез өчен, авыруыбыз өченме, яисә ниндидер бер авырлыгыбыз өченме, бәла каза өчен, мәшәкать борчу өчен Аллаһ Тәала хәерлесен бирәчәк, савабын бирәчәк, әҗерен бирәчәк. Әгәр дә инде тагын да яхшырагын бирмәсә, Аллаһ Тәала аның савабын бирәчәк иншалла. Бу дөньяда гына түгел, ахирәт дөньясында да Аллаһ Тәала үзенең ярдәмен күрсәтәчәк. Беләбез бит, берәр төрле адам баласы авыртып ята икән, беләбез теге авыру кешеләрне мәсәлән. Авыру кешеләрне беләбез, авыру кешеләр авыртып теге урын өстендә яткан вакытны әлбәттә аңа авыр. Аңа да авыр, караучыга да авыр. Кайберләр әйтәләр, теге менә хәзрәт шул кадәр авыртып ятам, үлеп тә китмим бит инде, ничек инде шуның хәтлек миңа авырлык килгән дип әйтәләр. Шуңа күрә Аллаһ Тәала бу сынауны бирә адам баласына. Сынауны бирә һәм аның шушы сабыр булуы бәрабәренә, сабыр булганлыктан бу бәндә аның Аллаһ Тәала гөнаһларын гафу кыла һәм изгелекләрен, әҗерләрен иншалла арттырачак. Шуңа күрә уйларга түгел, ниндидер бер авырлыкка очрадым да, ниндидер бер бәла казага очрадым да, моның инде миңа берәр төрле авыру булачак, авырлыгы миңа гына ирешәчәк, мин генә авырдым, менә мин генә шулай булды, ни өчен шулай икән дип кайберләре теге ничек инде Аллаһ Тәала миңа гына сынау бирә дип әйтеп уйлыйлар. Чөнки Аллаһ Тәала безне тели бу дөньяда гөнаһларыбызны арынуын тели. Гөнаһларыбыздан арынып, бу дөньядан ахирәт дөньясына барганда сау-сәламәт килеш тәннәребез сау-сәламәт килеш дигәндә инде бу дөньядан күчкәндә мин инде әйтәсем килә шуны, теге калып ягыннан сәламәт килеш, тулы килеш, саваплы килеш теге дөньядан күчсен дигән мәгънәдә Аллаһ Тәала бу дөньяда аның авырлыкларын бирә. Ә инде гөнаһлары әзәйеп бу дөньядан күчкәннән соң Аллаһ Тәаланың теләге шул, җәннәткә керсеннәр, адам балалары җәннәтле булсыннар, гөнаһлары гафу кылынсын, шушы авыртулары белән диеп. Шуңа күрә безгә сабыр булу бу инде безнең истебездәге бер бурыч кебек йөкләнелгән. Үзебез генә сабыр булып түгел, туганнарыбыз өчен дә аңлатырга кирәк моны, сабыр бул, яисә берәр кеше ниндидер бер эшкә берәр төрле авырлыкка дучар булгачлар ниндидер бер нәфрәтлек килгән икән, нәфрәтләнә икән, яисә тавыш чыгара икән, бу вакытны сабыр, сабыр дип әйтәләр. Хәтта теге әби бабайларыбыз да сабыр бул, сабыр бул улым, сабыр бул кызым, теге кызып китмә, сабыр булу кирәк, түзем булу кирәк. Бүтән нәрсә Аллаһ Тәаладан бирелгәнлегенә инанып яши икән адам баласы, ул үзеннән үзе сабыр булачак. Ә инде кемдер әгәр дә бәхтән ниндидер теге бердә булмаганнан нәфрәтләнә икән, ул вакытта инде бу кешегә шайтан кергән булырга да мөмкин. Кемдер мәсәлән бердә юктан мәсәлән ачуы килеп китә, бердә юктан теге кычкырып җибәрә, бу вакытта инде кешегә шайтан җен кергән дә мөмкин. Шуңа күрә ул вакытны инде бу бәндәгә эшкәртеп карарга кирәк. Эшкәртеп карау кирәк, ягъни теге кеше сабыр була алмый икән, бер төрле юк-бар эчендә зур ызгыш, талаш чыгара икән, тавыш чыгара икән, бу вакытта инде аңа хәзрәтләргә мөрәҗәгать итеп, эшкәртеп үзен карарга кирәк, хәзрәтләрне чакырыпмы, яисә үзе барыпмы, үзенә күрә бер шифаны дин юлыннан табырга кирәк. Әгәр дә кеше дин юлында икән, намаз укый икән, гыйбадәт кыла икән, гамәл кыла икән, ул кеше инде моны аңлый һәм сабыр була, һәр нәрсәгә дә түзем була, һәрбер гамәл, һәрбер эш, һәрбер авырлык Аллаһ Тәаладан икәнлегенә инана да, гамәл кылып, гыйбадәт кылып вакытларын үткәреп яши. Бу чакта әле тагын шундый бер хәдискә искә төшкән иде. Әгәр дә мөселман бәндәсенә бер төрле яхшы шундый хәбәр килсә, яхшылык килсә, ниғмат килсә, ул сабыр итә һәм әлхәмдүлиллаһ дип әйтә теге. Иншалла. Әгәр дә аңа бер төрле начарлык килсә, теге кайгы килсә, ул шулай ук әлхәмдүлиллаһ дип әйтә, сабыр була дип. Менә инде шушы алдан килгән хәдисләр, менә сез әйткән ва баширис сабирин аяты, менә әгәр дә сезгә шундый авырлыклар белән сынарбыз, теге әйтелми бит, теге Коръәндә бит ул аятны төшереп калдырмады Аллаһ Тәала, теге кеше бит билгесезлектә түгел. Аллаһ Тәала алдан кисәтте кешене. Һичшиксез сыныйбыз, малыгыз белән дә, якыннарыгыз белән дә, һәм сабыр булыгыз, һәм сабыр булганнарны шатландырыгыз. Алдан безгә инде әйтелеп куелды бер караганда, һәм инде без шуны белә торып, бер төрле кайгы килсә дә, Раббыбыз әйтте бит. Менә ул бит безне кисәтте. Шулай булачак. Сабыр булырга кирәк. Менә шушы дагы сабырлыкны арттыруга душар итә аламы, шуны белү дип әйтик инде, алдан белү. Менә хәдисләрне беләбез, аятларны беләбез, һәм белү гыйлем дип әйтик инде. Гыйлем шулай ук сабырлыкка, гомумән менә безнең яхшы сыйфатларны арттыруда сәбәпче була аламы гыйлем? Гыйлем алу кирәкме дип сорау инде минем бу очракта.
Гыйлем алу әлбәттә кирәк, чөнки бу гыйлем алдым да, гыйлем алганнан соң теге миңа ниндидер бер авырлыклар килми дип уйларга да түгел. Чөнки Аллаһ Раббыбызның аяты да бар. Әгәр дә әле сез ислам динен кабул иттем дә, гамәл кылам да, гыйбадәт кылам да, сезгә бер нинди дә авырлыклар, сынаулар килми дип уйлыйсызмы диелгән җирләрдә бар. Шуңа күрә кем хәтта Аллаһ Раббыбыз бит яраткан бәндәләремне сынармын дигән. Яраткан бәндәләргә сынау бирермен дигән. Ни өчен яраткан бәндәләрен сыный? Кайберәүләр әйтә, ничек инде яраткан бәндә, без бит инде яраткан кешегә начарлык эшләмибез, яраткан кешегә теге явызлыклар кылмыйбыз дип әйтербез, теге инде бер авырлыклар эшләмибез, авырлыклар китермибез дип әйтербез. Яраткан бәндәләремне сынармын дигән мәгънәдә монда моны уйларга кирәк булайрак. Ягъни яраткан бәндәләремне сынармын, аларны бу дөньяда сынармын да, бу дөньяда бөтен теге кылган, эшләгән гөнаһлары өчен җавап бирерләр дә, шушы авырлыклары белән теге дөньяга күчкәннән соң аларга җәннәт нигъмәтен бирермен. Чөнки аларның бу дөньяда инде җавап бирә-бирә, ниндидер бер авырлыкларга дучар була, аларның гөнаһлары әзәя һәм саваплары гына күп булачак, һәм теге дөньяга күчкәннән соң аларның әҗерләре, саваплы гамәлләре күп булып, аларга җәннәт нигъмәте булыр дип Аллаһ Тәала безне җәннәткә кертергә тели. Һәрберебез дә җәннәтле булырга телибез бит. Изгелекләр эшлибез, яхшылыклар кылабыз, намаз укыйбыз, гыйбадәт кылабыз, гамәл кылабыз, ураза тотабыз. Һәрберсе дә алар изгелекләр, һәм әлбәттә Аллаһ Тәала да безне җәннәткә кертергә тели. Һәм инде без әлбәттә сабыр булу өчен без үзебез укырга да, гыйлемне дә истәргә тиешлебез. Инде теге мин диндә, мин динне беләм, мин гамәл дә кылам инде, изгелек тә эшлим инде, кай вакытта җомга намазына да кирип чыккалыйм дип кайбер кеше әйтә, мин диндәге кеше инде дип үзен уйлый, ләкин инде шусы сабырлык мәсьәләсенә килгәндә ул кеше әле әзрәк уйларга да тиеш, укырга да тиеш, белергә дә тиеш, үзенең фәкать тышкы ягын гына түгел, кеше өчен теге җомгага бару, намазга бару, теге кемгәдер әйтеп күрсәтеп йөрү өчен генә түгел, инде эчке яктан да үзен үзгәртергә тиеш, сабыр булу, түзем булу. Чөнки мөселман кешесе бит ул фәкать намаз белән генә, фәкать ураза белән генә, яисә хаҗга бару белән генә мөселман кеше мөселман булып саналмый. Адам баласы әле дөньялыкта яшәгәндә үз-үзен тотышы да аның мөселманнарча булырга тиеш. Фәкать тышкы яктан гына түгел, инде эчке яктан да аның калебе, уе, фикере төзек булырга тиеш, дөрес булырга тиеш. Әгәр дә инде адам баласы ниндидер бер юкка барга да кызып китеп төрле яман сүзләр белән, ятсыз сүзләр белән сөйләшә икән, ачуын, нәфрәтен кемнәрдәндер ала икән, бу вакытта инде бу кешене әлбәттә ул мөселман дип түгел дип әйтергә беркемгә дә, беркемнең дә хакы юк. Шуның өчен ул бәндә мөселман, ләкин күңеле белән, ләкин ул әз генә зәгыйфрәк мөселман, ягъни тулы мәгънәдә мөселман түгел, чөнки инде кеше шул вакытта гына мөселман була, тулы мәгънәдә мөселман була. Әгәр дә ул аның гамәленнән дә, теленнән дә, сүзеннән дә башка кешегә зыян килми икән, башка кеше зыян ителми икән, бу вакытта бу мөселман тулы, төгәл мөселман була иншаллах. Гамәлләрен дә кылса, гыйбадәтләрен дә кылса, Аллаһ Тәала барыбер үзенә күрә бер сабырлыгын да, түземлеген дә үзе насыйп итәчәк, әгәр дә ул үзен үзгәртергә тырышса. Инде чыннан да һәрберебезгә дә менә шушы сабырлыкны җыеп, туплап, Раббыбыз әйткән, "Ва башири сабирин" дип әйтелгән бит. Шушы аяткә кергә насыйп булса иде, шул исемлеккә кергә насыйп булса иде, шатландырылганнар исемлегенә дип әйтик инде, дип әйтергә мөмкин булса, алдагы сорау хәзрәт, никахны халык җыеп укытырга кушалар. Шул ук вакытта мәчеттә ике яктан әти-әниләрне генә килеп укыткан никахлар да мәгълүм. Никахны мәчеттә укытсаң, халык җыю мәҗбүри түгелме әллә? Менә шундый кызыклы сорау. Әйдәгез әле бу мифмы бу, нәрсә бу, сөннәт бу, фарызмы бу? Карап китик. Бу кешене никах мәҗлесенә чакырмаганнар бугай. Шуңа күрә бу ник чакырмадылар икән, тегәен хәзрәттән сорыйм әле дип бирелгән сораудыр бәлки. Әлбәттә, никах мәҗлесе бу инде бик күркәм, шатлыклы вакытлар, шатлыклы вакыйгалар. Хәзер кеше бит инде нинди генә кеше булса да үзенең шатлыклы моментларын башка кеше белән бүлешә, башка кеше белән уртаклаша. Һәр вакытта да теге ниндидер бер бәби булса да, бәби дөньяга килсә дә ул шатлыклы вакыт, ул бәби шәйләр оештырып, Коръән мәҗлесләре оештыра, дугалар кылына. Инде никах мәсьәләсенә килгәндә, кемнәрдер уйлыйлардыр, бу инде фарыз гамәл. Никах әлбәттә фарыз гамәл, инде истебездә булган бурыч, ләкин инде никахның мәҗлесен оештыру, мәҗлес җыеп, анда теге ризыклар әзерләп, ниндидер бер туй формасында үткәрү, ул инде фәкать сөннәт гамәл генә, теге фарыз түгел, аны инде кемдер үткәрә икән, бу хәерле, кемнеңдер бәлки мөмкинлеге юктыр, кемнеңдер бәлки шушындай ризыклар белән оештырып үткәрергә, бәлки аның акчалата мөмкинлеге юк
юктыр, чөнки ул үзенә күрә бер чыгымнар таләп итә, яисә инде кемнеңдер шундый туганнары юктыр бу тирәдә, кемнәрдер бит бар, мәсәлән, безнең Мәрҗани мәчетендә дә никахлар укытыла, никахлар укытканда шушы никахны укытыр өчен яшьләребез әти-әниләрен, туганнарын, якын тирә туганнарын алып, башка шәһәрләрдән килүчеләр бар, Башкортстан якларыннан, Мәскәүдән килүчеләр бар. Шушы никахны укытыр өчен генә килдек, хәзрәт, шушы никахны укытыр өчен генә алдан язылып, алар инде килеп, шушы Мәрҗани мәчетендә никах укытучылар бар. Бу мәсьәләдә карарга кирәк шуны, чөнки инде никахның аның үзенә күрә бер шартлары бар. Никахның шартлары бар, аның инде беренчесе шаһидләрнең булуы, шушы никахта шаһидләрнең булуы, шаһидләрнең катнашуы, ике ир кеше яисә бер ир кеше, ике хатын-кыз катнашырга тиешле, бу аның шарты, никахыбызның шарты. Никахның икенче шарты никахлашырга килүчеләрнең икесенең дә мөселман булуы, яисә ир кешенең, егетнең дип әйтик, мөселман булып, хатын-кызның динне тотуы, Аллаһ Тәгаләгә инануы тиешле, яисә инде китап әһле дип әйтәбез без, китап әһле булуы тиешле. Әгәр дә инде ул китап әһле булып, башка динне тотып, ислам диненә күчсә, бу инде бик хәерле. Әгәр дә инде ул мин үз динимдә калам, яисә әгәр дә инде ул хатын-кыз динне танымаучы булмаса, без инде безнеңчә әйткәндә атеист булмаса дип әйтик инде, ул вакытта никах укырга рөхсәт ителә. Бу инде никахыбызның икенче шарты. Никахның өченче шарты ул мәһәр бүләге, егет тарафыннан кызга биреләсе бүләк. Никахның дүртенче шарты әти-әниләрнең ризалыклары һәм яисә инде опекун булу дип әйтик инде. Һәм никахның бишенче шарты парларның икесенең дә риза булулары. Шуннан соң әлбәттә никах укыла. Монда инде беләбез, бу шартлар арасында мәҗлес белән үткәрү, яисә анда ике чәкчәк алып килү, ике каз булырга тиеш, яисә бавырсак булырга тиеш дигән җирләр берсе дә юк. Шуңа күрә никахның дөрестлеге шунда, әгәр дә шушы 5 шарты үтәленсә, никахтан китә иншалла. Никах кабул була. Шуңа күрә уйларга түгел, әгәр дә инде кемнеңдер мөмкинлеге булып, туганнарын җыеп, ниндидер өстәлләр әзерләп, туганнары белән матур итеп хәләл бәйрәм уздыра икән, ризыклар белән үткәрә икән бу күркәм гадәтләр. Әгәр дә инде кемнеңдер мөмкинлеге юк икән, аны үткәрергә теләге юк икән, чөнки никах ул фарыз. Әгәр дә инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям да әйтә бит, бер-берсен яраткан ике парның иң хәерлесе шул, кем никах белән дәвам итә диде. Ягъни бер-берсен ир белән хатын, әгәр дә бер-берсен ошаталар икән, бер-берсен тапканнар икән, тиң пар итеп икесе дә уйлашканнар икән, ул вакытта аларның шушы союзларын дип әйтик, никах белән теркәү кирәк. Бу никахлы гомер итүне, чөнки инде беләбез, Адәм галәйһиссәлам белән Хава анабызга да Җәбраил галәйһиссәлам никах укыды бит. Җәбраил галәйһиссәлам никах укыды, хәтта иң беренче кешеләргә дип әйтик, Адәм галәйһиссәлам белән Хава анабызга да, алар да никахлы гомер кичерделәр. Без дә аларның нәселе, без дә үзебезнең тормышыбызны алып барганда, гаилә корганда никах белән башлап, никах белән гомеребезне үткәрергә тиешлебез. Бу безнең өстебездәге зур бер бурыч. Әгәр дә инде кемнәрдер никахтан читләшеп яшиләр икән, бар андыйлар да кемнәрдер, ул бит илгерербез әле, торып карый әле, яшәп карый әле диючеләр бар. Кай вакытны теге әти-әниләр дә хәтта әйтә, балаларым торып карасыннар, инде торалсалар никах укытырбыз дип әйтүчеләр бар. Бу инде шәригатебездә бик катгый тыелган гамәл. Шуңа күрә әгәр дә инде адам баласы үзенең тормышын кем үзенә тиң пар табып, шуның белән бәйләргә тели икән, аның белән тормыш итәргә тели икән, ул вакытта никах укыту аларның исләрендәге зур бер бурыч. Моны башкару кирәк һәм инде истәл белән әзерләсәләр, бу күркәм гадәт, бу инде безнең элек-электән әби бабаларыбыздан килгән гореф гадәтләребез. Шуңа күрә инде моны үтәсә хәерле, үтәлмәсә бер нинди иншалла гынахсы юк. Шуңа күрә инде кайбер халык моны инде әби бабаларыбызның гореф гадәтләрен уйлыйлар, моны гореф гадәт икән, димәк инде ул булырга тиеш, аны үткәрмәсәләр инде ул начар кешеләр дип уйлап йөрүчеләр дә бар. Шуңа күрә бу мәсьәләдә бик тәгаен караганда никахның шартлары шушы 5 шарты бар. Шушы шарты үтәлсә, иншалла никахлары төзек була, никахлары кабул була. Инде истәл әзерләп үткәрү ул һәр кемнең үзенең шәхси теләге, шәхси мәсьәләсе.
үткәрелсә, хәерле һәм саваплы гамәл, инде үткәрелмәсә бернинди зыяны юк иншалла. Менә әйтеп киттегез, шартлар арасында вәли, опекун да бар иде, һәм шулай ук әле шаһитлар бар иде. Әгәр дә мәсәлән кеше бүтән шәһәргә күченеп китәрә, эш буенча командировка чакырдылар, һәм ул әйтә, менә мин өйләнәм дә алып китәм, хатынымны да тиз генә никах укытырга кирәк, чакырды инде менә әти-әнисен, хатын-кыз чакырды әти-әнисен. Шаһитлардан шушы ике әти генә дә җитәме? Алар үзләренең ризалыкларын да бирәләр, һәм шул вакытта әйтәләр, без үзебез шаһиттә булабыз. Ягъни артык кеше юк менә, без шаһиттә булабыз. Фикhi яктан туры киләме? Юк, әлбәттә, чөнки шаһит ул әти-әниләрдән тыш булган кешеләр, ягъни әти-әниләрдән тыш кем булса да дусмы, туганмы, якынмы, күршеме, яисә инде кемдер мәчеткә йөрүчеме, шушындый кешеләрне билгеләнә. Инде әти-әни аның өчен менә 5 шарты дип әйттек. Шушы 5 шартның әти-әниләрдән сорау ул башка шартлар, аерым шарт булып тора. Инде шаһитләрнең аерым шарты, шуңа күрә инде олар аерым кеше булырга тиешле, инде әти-әниләр үзләренең урынында аерым мисал, аерым килергә тиешләр. Иншалла. Хәзрәт, инде алдагы сорау, яулыклы кыздан синең шәшең нинди төстә дип сорарга ярыймы? Менә бик тә безнең карап торган өйләнергә теләүче егетләребез дә бар, альхамдулиллах, һәм инде кызыксына башлагач, менә шәш төсенә кадәр барып җиткәннәр. Әйе, мондый сораулар белән мөрәҗәгать итүчеләр бар, мәчеткә дә мөрәҗәгать итүчеләр бар, сораучылар бар. Хәтта теге килеп сорыйлар, хәзер шулай эшләсәк дөрес булыр микән, гынахсы булмас микән дип сораучылар бар. Бу әлбәттә мөселман яшьләре арасында бирелгән сорау. Субханалла, мондый сорауларны биргән кеше икән, димәк инде ул тәкъва кеше, гынахтан курка торган кеше, менә мин шуны эшләсәм гынахлы булмам микән, булай эшләсәм гынахлы булмыйм микән дип сорау бирүче. Бу әлбәттә күркәм сорау, дөрес сорау һәм урынлы сорау. Әлбәттә, шәригатебез буенча монда бернинди тыюлык юк. Бу бит монда сорау бирә, сорасам ди. Шәшең нинди төстә дип әйтеп сорасам ди, ягъни сорау, инде шәшең нинди төстә күрсәт әле дими бит. Шуңа күрә монда әгәр дә инде сорый икән, синең шәшең нинди төстә дип, кыз җавап бирә икән, монда бернинди дә гынахсы юк. Инде күрсәт әле дию, менә анысы гынах була. Шуңа күрә әгәр дә аларның никахлары булмаган икән, яисә никахка кадәр очрашып йөриләрдер, сөйләшә торганнардыр, ул вакытта әгәр дә ул кызның нинди шәшле булуын күрәсе беләсе килә икән, ул вакытта инде аны сораса бернинди дә зыяны юк. Кыз инде теләге белән җавап бирә. Теләге бар икән, ул сорауга җавап бирә. Әгәр дә инде җавап бирәсе килми икән, ул вакытта һәркемнең шәхси мәсьәләсе бу. Гомумән никахка кадәр бер-береңне никадәр белү күркәм санала. Мәсәлән, шулай сорап, мәсәлән, әтисеннән сорыйм, яки вәлиннән теге кыз оялса инде, әйтегез әле менә теге шәше шундый төстәме, күзе шундый төстәме, карага ялам күзләренә хәтта ки дип, яки анда сорарга ярыйм, мәсәлән, авыртулар турында, нинди теге хронический авыртулар бармы, юкмы дип инде алдан белер өчен, мәсәлән, хәтта ки бит әле шундый ниләргә кадәр барган, ирешкән парлар бар, теге инде дөньяви мәсьәләсендә мин ишеткәнем генә бар, группа крови. Теге инде канның ничәнче группада булганында, хәтта ки бер бар шунда теге, без психологик яктан туры килмибез, син сангвиник мин мондый, безнең кан группаларыбыз туры килми. Менә никадәр төпченергә кирәк теге шушы нидә дип әйтик инде, дөньяви яктан түгел, әмма дини яктан караганда. Элекке вакыттан кайтып карасак, элеккеге менә әби бабаларыбыз, инде әти-әниләребез чарын беләбез, әти-әниләребез кемнәрнедер бар шушындый хәтта авыллар, хәтта башка авыллар белән, башка тирәләр белән никахлаштырмыйлар, үзләренең авылларын фақат үзләре, күршеләре, танышлары, якыннары белән генә никахлаштыра торган авылларда бар. Шуңа күрә инде монда бу нәрсәдән килә, чөнки менә кан турында да мәсьәләсендә карадык, әймә әйтеп уздыгыз. Бу кан мәсьәләсенә килгәндә дә хәтта никахка кадәр ул аны белергә тиешле, аның сәламәтлеген дә белергә тиешле. Чөнки инде ул кеше никахтан соң теге ниндидер бер авырту кешедә, без бит инде никах ул нәрсә, кеше ул теге бер-берсе белән яшәү, бер-берсе белән гамәл үткәрү генә түгел, чөнки пәйгамбәребезнең хадисе бар бит. Никахлашыгыз ди. Никахлашыгыз, мин үземнең өммәтемнең күплеге белән кыямәт көнендә горурланырмын, шатланырмын ди. Ягъни пәйгамбәребез бу хадисендә әйтә, ягъни никахлашыгыз, никахларыгызны оештырыгыз, никахлар укытыгыз, һәм мин үземнең өммәтемнең күплеге белән ди, ягъни мөселманнарның күплеге белән куанырмын, шатланырмын ди. Ягъни монда күрсәтә пәйгамбәребез, балалар тудырыгыз, балаларыгызны тәрбияләгез, дин буенча тәрбияләгез, мөселманнарны
арттырыгыз дигән мәгънәдә китерә. Шуңа күрә монда күрергә кирәк шуны, никахтан соң балалар дөньяга килүен. Һәм инде кешенең бар төрле кеше булырга мөмкин, авырту кеше булырга мөмкин. Шул вакытта әгәр дә кемнеңдер ир кеше әлбәттә һәркем тели гаилә корганнан соң бала тәрбиялисе килә, үстерәсе килә, кыз хатынның да шулай ук әлбәттә бала тәрбиялисе, үстерәсе килә. Әгәр дә инде кемнеңдер ниндидер бер хроник авырулары бар икән, яисә инде бала табу мәсьәләсендә ниндидер бер кимчелекләре бар икән, ул вакытта ул аны белешсә дә хәерле. Әгәр дә инде ул аны белешмичә гаиләсен корган икән, гаиләсен башлаган икән, ул вакытта ул аны ташларга тиеш түгел. Ташларга тиеш түгел, ягъни гаиләне кырды икән, ул аның белән яшәргә тиеш. Кимчелекләрен хәтта китерелә бит, хәдисләрдә дә әйтелә, кимчелекләре булса күзегезне йомыгыз ди, бер-берегезне аңлагыз, бер-берегезне санлагыз, бер-берегезнең кимчелекләренә күзегезне йомып яшәгез ди. Шуңа күрә бу шуны аңларга кирәк монда, әгәр дә инде ниндидер бер кимчелекләре бар икән, ул вакытта аны теге тибәреп, җәберләп яшәмәгез, аны аңлагыз һәм санлап яшәгез ди. Әгәр дә инде кемнеңдер теге бала тудырып иратның бала тәрбиялесе килә икән, шәригатебездә бит икенче хатын алу мәсьәләсе дә бар. Икенче хатын турында да мәсәлән Коръән аятларыбызда китерелә. Шуңа күрә бу инде Коръәннең әгәр дә алсагыз бер хатын алыгыз, ике хатын алыгыз, өч хатын алыгыз, әгәр дә барсына да тигез дәрәҗәдә ихтирам, игътибар күрсәтә алмасагыз, бергә генә тормыш бер хатын кыз белән генә тормышыгызны дәвам итегез дип китерелгән аят бар. Шуңа күрә моны аңларга кирәк шулай. Әгәр дә кемнеңдер кимчелеге булып, теге бала табу сәләте мәсәлән юк икән, инде бер авыртулары бар икән, ул вакытта икенче хатын алып, икенче хатын белән дә һәм бусын да ташламыйча яшәү, бу инде бик күркәм гамәлләр, шулай булырга тиеш шәригатебез буенча. Шуннан да инде Аллаһ Тәгалә насыйп итсәйде, менә күркәм никахлар һәрберебезгә дә инде менә кемнәр әле өйләнмәгән, кемнәр әле кияүгә чыкмаган, Аллаһ Тәгалә насыйп итсен сезгә. Инде ишеттегез, ярый дип теге сырага ярый дип ишеттегез, барыгыз чабыгыз, үзегезгә кирәклесен белегез, өйрәнегез һәм инде күркәм никахлар кылыгыз иншалла. Хәзер дәвам итәбез. Әби бабайларыбыз идәнгә төшеп киткән ипи валчыгын эзләп табып, өстәлгә алып куялар иде. Диндә ипи валчыгына нинди хөрмәт? Элек-электән, әлбәттә, шәригатебез мәсьәләсенә килсәк тә, дөньялыгыбызга килсәк тә, әби бабаларыбызның тәрбиясенә килсәк тә, элек-электән ипигә, икмәккә хөрмәт, бу инде ачлык заманына ирешкән кешеләр моны инде бик каты хөрмәт итәләр. Әби бабаларыбыз да нинди генә ипи балчыгы төшсә дә идәннәнме, өстәлдә калганынмы барсын да җыеп, яисә алар аны ашап, яисә инде хайваннарга биреп, хайваннарны ризыкландырып, моны шулай ипигә карата хөрмәт итеп, ихтирам итеп күрсәтәләр. Бар динебездә, шәригатебездә дә Габдуллаһ бин Гомәрдән килә торган риваят бар. Габдуллаһ бин Гомәр бер вакытны ипи валчыгының аунап ятуын дип әйтик, җиргә төшүен күргәннән соң үзенең кылына шушы ипи валчыгын алуны сорый һәм сорый һәм кич җиткәннән соң, авыз ачу вакыты җиткәннән соң, акшам вакыты җиткәннән соң дип әйтик, Габдуллаһ бин Гомәр кылыны чакырып китерә дә сорый, син теге ипи валчыгың ипинең кисәген кая куйдың ди. Һәм шул вакытны кыл әйтә, мин аны ашадым ди. Мин аны ашап җибәрдем, ашадым мин аны ди. Һәм шул вакытны Габдуллаһ бин Гомәр әйтә, син кыллыктан мин сине азат итәм ди. Сине кыллыктан азат итәм, чөнки ди Пәйгамбәрбез саллаллаһу галейхи ва саллям әйтә ди, җиргә төшкән валчыкны әгәр дә алып ашасагыз ди, ягъни шушы аунап ята торган калган кисәкне алып ашасагыз ди, бу бәндәнең ди ашказанына төшеп җиткәнче ди, Аллаһ Тәгалә гафу кылыр бу бәндәне ди. Гафу кылыр бу бәндәне ди. Һәм Габдуллаһ бин Гомәр әйтә бу кылга, мин сине азат итәм, чөнки гафу кылынган бәндәне кыллыкта тоту мәкрух гамәл ди. Бу ярамаган эш ди. Шуңа күрә мин аны гафу кылам, мин сине гафу кылам ди, шушы эшләгән эшең бәрабәренә ди. Шуңа күрә бу мисал белән күрсәтергә кирәк, ипигә карата хөрмәт, ипигә карата ихтирамны, чөнки ул безнең ризыгыбыз, элек-электән әби бабаларыбызның сүзләреннән күрәбез, беләбез, әби бабалар һәр вакытта да әйтеп килделәр. Ипи белән су булса, инде яшәп була, әлхәмдүлилләh, Аллаһка шөкер дип. Менә яңгыр мәсьәләсенә килгәндә дә яңгырлар яумаса, җәйге көннәребездә яңгыр яумаса, халык кулларын догага күтәреп сорыйлар: "Эй Раббым, безгә шифалы яңгырларыңны бир. Игеннәребез мул булсын, икмәкләребез мул булсын" дип Аллаһ Тәгаләдән сорыйлар. Әлбәттә бу теге хайваннарга ашатырга пешән булсын дип түгел. Я инде яисә теге уңышлар әйбәт булсын
булсын, яисә сатырга булсын дип түгел, ә инде икмәк булсын, үзебезгә ашарга ризык булсын, икмәк булса барсы да була дип, Аллаһ Тәгаләдән шушы шифалы яңгырларын сорап, Аллаһ Тәгаләгә мөрәҗәгать итәләр. Шуңа күрә шәригатебездә иң югары һәм инде бик хөрмәтле ризык ул инде икмәк, һәм инде башка ризыкларны да әлбәттә без хөрмәт итәргә тиешлебез. Ә инде ипи безне инде ул ачлыктан да саклый, һәм инде безнең ашказаннарыбызны да тук итә. Шуңа күрә аны хөрмәт итеп, калган балчыкны әби бабаларыбыз бик хөрмәт кылалар. Ә инде яшьләр арасында, урта буында инде бу хөрмәт хәзер югалды. Шуны да инде торгызу кирәк. Бу хөрмәтне, ризыкка карата булган ихтирамны, хөрмәтне торгызу кирәк. Элек-электән ипи бетмичә, икенче ипине салу, икенче ипине булдыру, икенче ипине пешерү, андый нәрсә юк иде. Ә инде хәзер безнең кибетләребездә, кибет киштәләрендә ипи, икмәк тулып ятканлыктан без инде алып кайтабыз да, яртысын ашасаң, ашыйсың, ашамасаң калган өлешен яисә ташлаучылар да бар. Шуңа күрә бу инде ташлау бик зур гөнаһлардан санала. Шуңа күрә бу исрафка да китерә. Исрафка китерә, ризыкны исраф итүгә китерә. Шуңа күрә исрафтан ерак булу кирәк. Исраф инде ул гөнаһлы гамәл. Инде без чынында әйбернең күп булу аркасында һәрбер әйбергә, гади әйбергә караган кебек кенә карый башладык. Ни кызганыч, әзрәк кенә күңелләр тулып китте шул. Чынында хәзрәт инде соңгы бер генә кичкенә генә сорау, кешеләрнең бер-берсеннән туюы бу нәрсә менә андай бер бармы диңдә? Шуңа җавап кайтарса, иншалла инде безнең тапшыруыбыз вакыты чыгып килә. Монда инде дини яктан гына карап түгелдер, чөнки тую мәсьәләсендә ул кешене бер-берсеннән читләшү дияргә кирәктер. Бер-берсеннән читләшү, монда инде тәгаен генә сорау, тәгаен бирелмәгән, гаилә мәсьәләсендәме, дуслар мәсьәләсендәме дип килмәгән. Шуңа күрә гаилә мәсьәләсенә килгәндә ул инде гаилә мәсьәләсен алсак әгәрдә, гаилә ир белән хатын бер-берсеннән туюы, мәсәлән, шушы мәсьәләгә килсәк, гаилә мәсьәләсендә ир белән хатынның бер-берсеннән туюы, ул инде бер-берсенә карата хөрмәт югалу. Чөнки хәзерге яшьләр безнең никахтан соң, алар теге никахка кадәр бик матур очрашып, күрешеп йөриләр дә, безнең гаилә шулай гомеребезнең соңгы минутына кадәр шулай барачак, без теге очрашучы яшь парлар кебек кенә яшәячәкбез дип әйтеп уйлыйлар да. Икесе дә ике гаиләдә тәрбияләнгәнлектән, алар бер йортта, бер нигездә яши башлангачтан соң, икесенең дә характерлары аерым-аерым, икесе ике җирдә тәрбияләнгән һәм аларның арасында низак килеп чыга, аңлашылмаучанлыклар килеп чыга һәм аларның бер-берсеннән алар читләшә башлыйлар. Шуңа күрә бу вакытта бер-берсенә хөрмәтне югалтмас өчен бер-берләренә юл бирү кирәк, бер-берләрен хөрмәт итү кирәк, ихтирам итү кирәк. Чөнки юл бирү бу дөньялыкта гына түгел, бу диндә дә бар. Диндә дә бер-береңә юл бирү кирәк, бер-береңне аңлау, бер-береңне санлау, бер-береңә юл бирү ул булырга тиешле. Чөнки ул гаиләдә генә түгел, ул көндәлек тормышта да булырга тиеш. Нинди генә эш эшләсәк тә ул бер-беребезгә юл бирергә кирәк. Машинада барган сыман, машинада барганда да бит теге машиналарга юл бирәбез, чыгып калабыз. Әгәр дә инде юл бирмибез икән, димәк авариягә эләгәбез дигән сүз. Шуңа күрә шушы вакыйга булмасын өчен, авария булмасын өчен, гаиләдә ызгыш, талаш булмасын өчен иң беренче чиракта бер-берсенә юл биреп, бер-берсенә хөрмәт, ихтирамны туплау кирәк. Бу инде гаиләдә дә һәм инде тормышта да, көндәлек тормышта да кирәк, дуслар ягыннан да кирәк. Шуңа күрә бер-береңне аңлап, санлап яшәгәндә тормышның да матурлыгына ирешеп була һәм инде динебезне тотып, ислам динендә, шәригатебездә бит ир-атның үзенең урыны, хатын-кызның үзенең урыны булырга тиеш, дусның үз урыны булырга тиеш. Буларны аңлап, әгәр дә шәригатны тота икән ул бәндә, бу инде аны аңлый һәм инде шушы бөтен вакыйгаларын, ызгышларын иншалла алар инде тулы мәгънәдә хәл итәләр иншалла. Инде бер-берегездән туймагыз дигән теләктә калып, без инде сезнең белән саубуллашабыз, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Исегезгә төшереп үтәбез, бүген бездә кунакта Казаныбызның бик матур, бик шундый үзенчәлекле урында Иске Татар бистәсендә урнашкан Мәрҗани мәчетенең имамы Ансар хәзрәт Мифтахов иде. Ансар хәзрәт чыннан да зур рәхмәт, Аллаһ Тәгалә рәхмәте булсын, һәм саубуллашабыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Аллаһның рәхмәте булсын, киләчәктә дә күрешергә Аллаһ насыйп әйләсен. Ва алейкум ассалам ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Хөрмәтле Хызыр ТВ тамашачылары, ни кызганыч вакытыбыз чыкты һәм инде без сезнең белән саубуллашабыз. Исегезгә төшереп үтәбез, сорауларыбыз калган мисалларны экранда күргән электрон адреска юллый аласыз. Һәм инде Хызыр ТВдан аерылмагыз. Алдыда сезне кызыклы, файдалы контент көтә. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Аллаһ Тәгаләнең сәламе ва рәхмәте барчагызга да ирешсә иде.